Без үскәндә бер шыбык бар иде, кыстырылган иде матчага. Шул шыбыксыз мөмкин булмагандыр 7-8 бала чагага. Шамадан тыш бик узынып китсәк, я тузынып китсәк әрептә, шушы шыбык бер сызгыру белән сала иде безне тәртипкә. Ул бит безгә шул матчадан торып мораль кагыйдәләр укыды. Акыл шыбыгы диеп йөртә идек, ихтирамга кушып куркуны. Хәзер үзебез ата кеше булдык, шулай да тәртип бозабыз. Кагыйдәләр аша сикерәбез, я бөтенләй урап узабыз. Бу тормыштан тик алырга булсын, нәфсебезнең шиген белмәйбез. Танавыбыз болытлардан өстә, без диясез җирдә минләйбез. Мин микән, мин кем микән дибез. Әйтерсең лә космос алласы. Шул чабындаш матчадагы шыбык сагындырып куя валлаһи.